Шығарылышыбызны дүріслеу дәріслері білән дәвам итәбез. Ул туған тілібізні тағын да көмілірек білерге тілеушілер үшін әзірләнә. Сәхифәні хезмәттәшем Ания Гыйбадуллина һәм Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Ринат Сәфәров алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген без сүзләрнең баш яки юл хәрефтән язылуы турында сөйләшербез. Әлбәттә, үз исемен, дәүләтләр, трак пунктлар атамаларын баш хәрефтән язарга кирәклеген барыбыз да белә. Гамәлдә икеләнеп тору очраклары бихисап. Ринат әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Татар телендә сүзләрне баш хәрефтән язу тарихы ничек башланган ул? Татар телендә баш хәрефтән язу тарихы бик яшь әле ул. Чөнки 1000 ел буе без гарәп графикасын кулланганбыз. Ул 1929 елда гына гамәлдән чыгарыла. Гарәп графикасында баш хәреф һәм юл хәреф дигән әйбер юк. 1929 елдан латин графикасына күчерелгән вакытта баш хәрефтән язылу кагыйдәләре дә азмы-күпме булдырыла. Аннан соң без аны 10 ел гына файдаланабыз. 1939 елда кириллицага күчерелгәннән соң төптәнрәк, әзрәк уйланыбрак телебезнең орфографиясе булдырыла. Менә без бүген 1941 елда кабул ителгән орфография кануннарына, законнарына буйсынып яшибез. Бер-ике сүздән торган ялгызлык исемнәре белән проблема килеп чыга дип аңлыйм инде мен. Бер сүздән шулай. Мәсәлән, Сейшел утраулары дигәндә, без әгәр дә утрау географик объектны күз уңында тотсак, утрау сүзе юл хәрефтән языла. Әгәр дә Сейшел утраулары дигән дәүләтне күз уңында тотсак, утрауларындагы у баш хәрефтән языла. Татарстан Республикасы дип беләбез инде, икесе дә зур хәрефтән языла, әйеме бөтен республикаларда зур хәрефтән языла дип беләм мин. Өлкә, край бар бит әле. Безнең республика сүзе ул үзе дәүләтне белдерә. Һәм тарихта безнең республикалар булган. Мәсәлән, Новгород республикасы булган рус тарихында. Бу очракта республика юл хәрефеннән языла. Теге тарихи республикаларны бутамас өчен бүгенге рәсми республикалар барсы да баш хәрефтән языла. Озын оешма исемнәре бар бит әле, әйеме? Монда бик катгый кагыйдә бар. 2-3 һәм аннан да артыграк сүздән гыйбарәт атамаларның бары тик беренче сүзе һәм атама составына кергән ялгызлык исемнәре генә баш хәрефтән кулланыла. Һәр хәлдә шулай кагыйдәсе шулай яңгырый. Мисал өчен, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты дигәндә бары тик Галимҗан Ибраһимов кына баш хәрефтән язылырга тиеш, чөнки Галимҗан беренче сүз, Ибраһимов фамилия. Аннары соң килгән сүзләр барысы да юл хәрефеннән язылырга тиеш. Һәм кечкенә белән. Һәм башка оешмаларда да шулай булырга тиеш иде, ләкин баягы әйткән кагыйдәгә безнең хилафлык килә. Безнең нишләптер татар телендә әнә шул исемендәге дигән өлешне алып ташлап та куллану мөмкинлеге булган өчен теге сез әйткән тел сүзе дә баш хәрефеннән языла. Ләкин ул баш хәрефеннән язылырга тиеш, әгәр дә менә бу беренче өлеше булмаса. Фәлән исемендәге дигәннән соң баш хәрефтән язу гадәткә кергән инде. Без аны хәзер хата дип тә әйтү үзе үк хата булырга мөмкин. Министрлыкларга килгәндә дә шул ук хәл. Мәсәлән, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы дигәндә бары тик Татарстан Республикасы гына баш хәрефтән булырга тиеш. Чөнки Татарстан беренче сүз, республика рәсми атама, битте, калганнары оешманың составына керә. Ләкин Мәдәният министрлыгы дигән формасында булган өчен, ул очракта мәдәният сүзе беренче сүз булганга баш хәрефтән язылган өчен, без аны теге тулы килеш язганда да хәрефен кичерәйтә алмыйбыз. Вакыйгалар турында да сөйләшеп китик әле, әйеме? Президент, рәис, премьер-министр зур хәрефтән языла? Әйе. Алар югарырак вазифа билеп торган кешеләр, әйеме? Нинди дә булса илнең яки дини оешма булсынмы, ниндидер дөнья күләм оешма булсынмы, иң югары дәрәҗәдә торган идарә органнары, шул идарә органнарының җитәкчеләре баш хәрефтән языла. Шуның өчен рәсми текстларда без президент сүзен, безнең Татарстаныбыз өчен ул рәис сүзен без баш хәрефтән язабыз. Калган очракларда, мәсәлән, мәктәп директоры, мөдир сүзләрен без һәр вакыт юл хәрефтән язабыз. Мондый очракларда буталмас өчен
Шулай ук мин сүзлекләргә мөрәҗәгать итәр идем, чөнки безнең чагыштырмача күптән түгел менә бу баш хәрефенә багышланган сүзлек төзелде һәм сүзлек бастырылды. Ул баш хәрефеннәнме, юл хәрефеннәнме дип атала, орфографик сүзлек. Бу сүзлек ни кызганыч, аның тиражы шактый аз булды, ләкин biz аны Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институтының сайтында сүзлекләрнең электрон фонды бар. Без шул фондка сүзлекне урнаштырдык. Шуңа күрә теләгән кеше шуннан карап файдалана ала. Әгәр дә инде бөтенләй тулысынча сүзлекнең электрон вариантын алырга тели икән, шулай ук институтыбызның сайтыннан йөкләтеп ала. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу сылтаманы экранда күрәләр, без сездән кызыклы гыйбарә көтәбез. 150 еллап элек безнең Казан ратушасында Рәхмәтулла Әмирханов дигән тәрҗемәче эшләгән. Ул күрәмсең бик танылган кеше булган, үз заманы өчен халык арасында аны Рәхми Тылмач дип йөрткәннәр. Менә бер көн Рәхми эштән кайткач хатынына әйтә икән, хатын тыкмаш пешер әле. Хатыны бераз иренеп тора, тыкмаш җәеп кисәсе килмәгән инде. Умаш кына пешерим инде дип әйтә ди. Тыкмаш яхшырак бит. Тәмләп пешергәч умашта әйбәт була. Мин сиңа әйтәм, тыкмаш пешер. Татарча аңламасаң, русча әйтәм, лапша. Әй барда бер камыр түгелмени соң, тыкмаш ни, умаш ни дип һаман хатыны тискәреләнеп тора икән. Аның шулай юкка эш пешеруына Рәхми әйткән ди. Соң юләр хатын булмасаң, уйлап кара. Пәри башка, җин башка, умаш була алмый лапша дип әйткән ди. Соңрак аның инде умашлары әнә төшеп калган, ләкин пәри белән җине телгә кирип киткән. Чөнки шуннан да безнең өчен бүгенге күзлектән караганда пәри дә, җине дә бер шамарак булып күренсә дә, төбенә төшә башласаң, җин бик куркыныч, пәри бик шибәр, бик гүзәл икән. Шуңа күрә пәри башка, җин башка, умаш була алмый лапша. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге дәресебез тәмам. Әгәр дә сезгә галимнәрнең киңәшләре кирәк булса, сез безнең редакциягә мөрәҗәгать итә аласыз. Шулай бергәләп гыйлемебезне арттырыйк. Киләсе очрашуларга кадәр